Саламатсыз, хөрмәтле тамашачылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без Түбән Камалларга яхшы таныш Рәзинә апа һәм Флүр абый Гайнымөхәммәтовлар гаиләсенә кунакка килдек. Сез безнең геройларыбызны үзегезгә яңа яктан ачырсыз. Исәнмесез? Рәзинә апа, сезне мин үзем дә күп кенә Түбән Камалларда беренче чиратта иҗат кешесе буларак белә. Әмма сез гомер буе пешерү өлкәсендә эшләгән кеше, ашханәдә эшләгән кеше. Шулай бит. Бүген безгә нинди ризык пешереп күрсәтәчәксез? Бүген яшел суган белән, йомырка белән. Безнең авылда бөкре диләр аны. Китап буенча әйтсәк, бөккән була инде. Шул кичкенә ниләр бөккәннәрне духовкада пешерәбез. Менә бүген дә без шул кефир белән камыр ясыйбыз. Аның өчен инде менә хозяюшка дигән сливочный маргарин алабыз. Аны менә мин эреттем инде. Шуңа кушабыз ярты литр кефир. Майлы булырга тиешме кефир яисә инде? Без разница. Мондай камыр турында минем әле ишеткәнем бар, ничек ясауын белмидем, Рәзинә апа. Сез ничә ел моны кулланасыз? Мин күптән кулланам инде. 15 ел. Шәкәр кымыз алабыз. Монда туз. Тузны Шиметеп кенә. Шиметеп, әйе. Чөнки камыр тузны яратмый. Һәм 2 йомырка. Йомырка инде ул безнең юылган чиста. Йомырканы ни өчен салабыз? Кефир белән, май белән камыр артык йомшак була. Шуны тутып торыр өчен кирәк. Ул гадәттә йомырка камырны катыра, кефир белән булганда аның зыяны булмый. Бу очракта ул бик әйбәт, урынлы. Разрыхлитель дә салабыз, шулай Рәзинә апа. Разрыхлителем булмаганда соданы гасет итеп, уксус белән гасет итеп салам инде, булганда инде моны салам. Шулай шактый күп салырга кирәк, эме? Аны һәр бутарга. Әйе. Һәм барсында яхшылап бутыйбыз. Әйе, итеп народный булырга. Рәзинә апа, карагыз, ничек күперде име камыр. Бу нәрсәнең разрыхлитель шулай ярдәм. Разрыхлитель йомырка. Менә мондай камырдан нинди ризыклар менә йомырка? Мин бөтен ризыкны да шулай әйтәм. Гөбәдиян белән кала. Гөбәдияне каймак белән магазин сметанасы белән ясыйм. Гадәттә аңа йомырка салмыйм инде. Йомырка өнегә шу калган бөтен нәрсәгә шушылай эшлим инде кефир белән. Пироглар, балан пирогларында шушының белән эшлим. Рәзинә апа, сез менә ашханәдә ничә ел эшләдегез һәм инде менә 22 ел. Мин башта буфетчица булып эшләдем. Аннан Әлмәт сәүдә техникумын бетереп, технолог белемне алып, дипломны алып, поварлар бригадиры булып 5 ай гына эшләдем мин. Рәзинә апа, сез инде менә технолог булгач, инде аш-су технологы булгач, менә хәзер пекарнялар бит инде күп ачылды. Безнең төрле кибетләрдә пироглар да бар, эшпишмаклар да, бөккәннәр дә, җаның ни телей, татар халык ашларда барсы да бар инде. Шулай бит кирдә сатып алам. Менә аласызмы? Менә сез бит инде чагыштыра да аласыз. Элек аларны ничек пешергәннәр, хәзер менә аларның сыйфатларын ничек бәялисез? Аларның төрлесе. Менә Каймановдагы минем пекарняның камыры әйбәт. Секретен әйтмиләр, әйткәнем бар, сораганым бар. Һәр кемнең ул кулдан да килә. Камыр гадәттә менә аңа ияләшү кирәк. Ул мин менә шушылай яса, Рәзинә апа, ничек ясыйсың диләр дә инде. Шушылай әйтәмен.
Шулай ясадан Резина апа сеники төсле булмай диләр. Безнең монда ләззәтләр менә без инде очрашабыз. Безнең урам ләззәт урамы дигәндәй, йолдызлар урамы дип куштылар кайынлылар. Элек-электән инде теге үзенең балалар кебек ләззәттә йөргән кызларны бөтенесен шул аш-суга мин өйрәттем дисәм, ялган булмас. Күбрәк бисмилла әйтеп пешерергә кирәк. Бисмиллалы ризык бару тәмле. Менә. Хәзер моны каплыйбыз, име? Әйе. Әйдәгез, мин каплыйм Резина апа. Пакет белән ясагыз. Менә булып пешереп. Шулай бит, име? Дөрес эшлимме? Әйе. Камыр ябышмый да, име? Ябышырга тиеш түгел. Достым алда нитми. Сез йомырка турый торасыз. Хәзер менә бу да бик мөһим момент. Тимер Резина апа, аның эшлеге дә тәмле булырга тиеш. Монда нәрсәләр саласы булачак? Монда туз да май гына, бүтән бер ясалмый. Нинди май? Ак май, Акмай. сыер майы. Кемдер борыш та сала, кирәкме борыш? Юк, мин салмыйм борыш. Теләге булса салырга була. Теләгән кеше борышлап ашый. Гадәттә теге киштән алып куеп йомшартылган май өсти торган инде менә хәтер дигән әйбер югалган бит әле. Шуңа күрә рәттәргә тәргәгән эрегән ак май салабыз эшлегенә. Резина апа, хәзер нәрсә Камырны бүләбез. бүләбез, җыябыз. Мин җыя торсам ярыймы, сез каршы түгелме? Юк. Әйе. Безнең менә тамашачыларыбыз арасында да инде өлкән яшьтәге кешеләр күп. Менә ниндирәк меню тәкъдим итәр идегез аларга? Ничегрәк тукланырга кирәк? Ничегрәк үз-үзеңне сакларга? Менә туклану мәсьәләсендә нинди киңәшләр бирә аласыз? Безнең яшьтә Флорда шулай инде безнең яшелчә җиләк җимеш күбрәк. Менә хәзер җәй көне бит. Бөтен витаминнарын җыеп калырга. Мин бакчада үлән бик күп инде. Салаттыр, нидер дигәндәй бөтенесен шуларны. Но менә иң кирәге организмга менә шушы чүпрәсез камыр. Камыр ризыклары вообще Бик файдалы түгел. Файдалы түгел инде ул. Тик без Без өйрәнгән, безнең организмнар өйрәнгән инде алар яшьтән, бала чактан, әнкәйләрдән ашап дигәндәй. Шуңа күрә ул теге өйрәнәсе юк организмның. Аннан соң инде менә шул кыздырылган әйберләр инде. Мин менә балыкны кыздырганда да теге бер ягын әзрәк кыздырам да, аннары шул я сметана салам да, су салып, икенче якка әйләндергәч уже башка кыздырырга тырышмыйм инде. Единственный менә мондай вак карасларны кытыртатып кыздырырга кушалар. Балалар да ярата, Флор да ярата. Начинкасы бик күп була. Күп булсын. Ул бит тәмле булмый, камыр гына ашап утырып булмый бит. Кибеттә булай ук салмыйлар инде. Кибеттә бит анда дрожжевой, анда калын камыр була. Мин вообще менә шул калын камырны яратмыйм да инде. Менә күптән пәрәмәч ашысы килеп йөрин, ул пәрәмәчне бит мондай камыр белән пешереп булмый. Жариттерге кирәк. Ну, ашысы килеп йөргән, шуны бер таки пешермичә булмас, наверное. Резина апа, сезгә мөрәҗәгать иткәннәр юкмы? Резина апа, әйдә мастер-класс күрсәтәле, берәр ризык пешерергә өйрәтәле дип, андый өйрәтәсезме ки, теләге булган кешеләрнең якыннарыгыз инде мисалга дусларыгыз? Юк, андый нәрсә иткәннәр юк. Но минем туганнар бөтенесе инде алар. Миндә торып чыктылар дигәндә, шул миннән өйрәнеп. Монда шәһәрдә беренче мантыйны мин пешергәнмендер, наверное, чөнки Ташкентка баргач манты бар алып кайтып, шул манты пешердем мин.
Резина апа әмне манты деп сөйледіңіз. Әйе. Мантыны нешік пішіресіз? Мантыйны, мәселен, 1 кило ет алсам, 1 кило соған керек. Бірме-бір. Бірме-бір бара. Но мен менә шул 1-2 соғанны кеметіп алам да, шуңа мелкий вак теркадан бәрәңге қырам. Ол сочность бере, бәрәңге тәме болмый анда. Манты ғана бола дегендей. Настоящий манты шулай бұрға тиеш. Бізде турап прямо бәліш күбі кетіп ясыйлар. Но ол бет парда пішкен іш пішмақ болады. Манты болмай. Резина апа, пирожкиларны духовкаға ұзатып, уақыт бар екен, әйдегіз алайса, бақшағызға да шығып кіреміз ме? Флюр абында ертәбіз ме? Ертәбіз, гармонын алса да яры. Осы селдері енді бұл салатлар, бұл біздің поздний Виктория, соң жетіше тұрған Виктория. Бүтін жерде уже жилек біткенде, бізде жилек бола. Ну, алар серек-мерек кіне. Бұсы қора виноград енді бұл. Мұнда міне уже 3-ші мәртебе шешті бенденіне. Редиска. Оша, пожалуйста. Бұл бишті бұтыртқан ем, міне шулай кетті. Бұл міне мәті ненде деп аталайлы ол? Мүтлік бұл, әйме. Но бұл екінші түрлі, міне сен есінеп қара. Бик күшлі, еме? Әйе. Мұнда енді міне қиярлар. Қараңыз неге өзіншелікті қияр мұнда өсіп шыққан? Әлі кеше тройняшка бар әйе. Ләззәтлер күлділер енді. Это дыня, это арбуз. Әлі көрінмей ме? Жоқ, әлі жоқ. Әлі шешеккен аталар. Бәрәңге бұсы ранний сорт, наверное, енді. Міне, уже цветет. Мұнда шул енді вся хозяйство шушы. Әлі беттігі елешіп кетіп те болмай бет әлі. Әне уже қызыл қорлаған жетішіп келені. Неше ел тұрасыз енді бұл йұртта? Дүртінші қаш. Неше? Көп. 5-6 ел енді. Кіребіз ме? Көп кіребіз, әйдәгіз. Әйді. Мұна мәтрушкелер. Флюр абы, бұл сізді ұйын құралары коллекциясы. Шылай бет? Коллекция, түгіл енді олай коллекция жиярым демеген ем. Ну, тігісі білен, негізі енді міне азамат білен тігісі, мен ілік ойнаған гармон, тігісі ремонт қорып қайтқан гармон, қазір отырған гармон, бұлар енді баянлар міне азамат келгеш. Азамат ойнай, ошылай жиылайындар кіріңгілі, коллекция ғайден әйінді олар. Әмансында ойны білесіз өзіңіз? Сізді мұнда ойын құралы білен көру бізге бек не? Мұнда енді олай специалін еткен жоқ, мен мұны Түркияға барғай шумдан алып қайтқан ем. Музыкант болар ағайында қазақсынап просто бұлай. Мен ағын кішіге соғарға ерерге олайынды. Өзім тіге специалін ойнап отырған жоқ. Ебеткіне пішкендер ме, Резина апа? Нормально. Резина апа қазір ойлайсы шулай бет? Мен әнен нақ майламен. Потому что бұлай да мой көбаңарда. Түс моторлық берір үшін міне әйметтігі. Тәмлі болсын? Тәмлі болсын. Бірге ашарға yazsan әйді. Ошап қарайын да өзің? Әйе, ошап қараңыз мықты. Тәмлі болсын. Тәмлі болған? Bismillahirrahmanirrahim. Мына Раушан мұнда құртырын. Bismillahirrahmanirrahim. Екі қатын пішірген ошы, екінші түрлейін де Тәмлі.
Şunu şoşundaki kıtırtını yarata. Әйе, ну бізге Emin yumuşağırakını. сіз 50 yıl boyuna yaşaysыз bет енді бірге, ема? Bir şulay тәмлі ризықлар пішіріп сыйлайды ма, Розина апа? Bilip olmayın o. Bilip olsa bir temel eğlensen. Turayı bet doğru. Şulay oknağa bir iki mertebe. Olayında. Vallahi belki şu anda yaşarakları da yine. Onların aşağı taskıyla da Әйе, әйе.